Даим яңа басылып чыккан китаплар белән таныштырып барабыз. Алдагы видеоязма Татарстан китап нәшриятендә яңа гына табадан төшкән китаплар турында булыр. Сезгә яңа китабымны тәкъдим итәсем килә. Ул әле генә табадан төште. Алдамым дип атала. Балалар өчен шигырьләр ике телдә, татар һәм рус телләрендә. Һәм бу китапны чыгуы инде минем өчен бик зур шатлык, куаныч. Яңа китабым искиткеч матур, саллы булып килеп чыкты. Һәр бит сайын матур-матур рәсемнәр. Һәм инде минем бик зур рәхмәт әйтәсе килә китапның рәссамы Элина Шурбаевага. Чыннан да бик талантлы рәссам. Үз эшен бик яратып, җаваплы итеп эшләде. Чыннан да менә шундый заманча матур басма нәкъ менә шушы рәсемнәр аркасында да килеп чыкты. Һәм мин шулай ук бик рәхмәтле тәрҗемәчеләргә, Борис Вайнерга, Екатерина Анишкинага, Николай Тутышкинга, Инессовага, Рауза Хуҗахмәтовага, Марина Шеремисовага. Бу китап белән Татарстан Республикасы китапханәләрендә танышырга мөмкин. Без бит инде бүгенге көндә әйтәбез, теге балалар өчен бигрәк тә үсмерләр өчен безнең хикәяләр, повестьлар җитми дип, менә шундый зур яңалык бүгенге көндә безнең нәшриятта бер яңа китап Швециядән килгән Эрик дип атала. Автор инде таныш автор Айсулу Имамиева. Айсулу Имамиеваның Швециядән килгән Эрик китабы шул исемдәге повесть белән ачыла. Әсәрнең төп герое Эрик исемле песи, һәм инде аның хуҗасы Сылу исемле кыз. Алар Швециядә яшиләр һәм Татарстанга кайтырга булалар. Татарстан Сылу өчен туган ягы булса, ватаны булса, Эрик өчен гомумән ят урын, ят ил, ят халык. Әсәр бик мавыктыргыч, кызыклы. Монда инде Эрик исемле мәче төрле маҗараларга юлыга, яңа танышлар таба һәм татар илен бик яратып кабул итә. Казан шәһәре аркылы да, татар авылы аркылы да, менә үзегез укып карарсыз, сезгә дә бик ошар дип уйлыйм. Айсулу Имамиеваның икенче повесте Аяз һәм тылсымлы китап дип атала, һәм нәкъ менә бүгенге көн кадагына суга торган проблемаларны күтәрә. Ул инде телефон, гаджет, компьютер һәм инде шуларга карата булган бәйлелек. Автор шушы бәйлелек тудырган кыенлыкларны сүрәтли һәм шушы авырлыклардан чыгу юлларында күрсәтә. Безнең нәшриятта яңа китабыбыз чыкты. Ул «Как жили татары в средние века» дип атала, история повседневности. Урта гасырларда татарлар ничек яшәгән, көнкүреш тарихы. Бу китап фәнни, популяр китап була. Һәм анда безнең борынгы бабаларыбызның көнкүреше, тормышы, рухи тормышы, ашау, эчү тарихы һәм киенү рәвеше. Бу китапта шулай ук Кулгалидән үзек китерелә, җир яратылу турында риваятның бер өлеше бар. Шулай ук Сәйф Сарайның Сөхәйл Гөлдерстен әсәре дә укырга мөмкин. Һәм төрле безнең ханбикәләребез турында риваятләрне укырга мөмкин. Бу китап бигрәк тә татар тарихы белән кызыксынучылар өчен бик кызыклы булачак. Безнең нәшриятыбызда яңа китап дөнья күрде. Ул татар кулъязма һәм басма китабының сәнгате турында. Бу китапта фәнни текст кына түгел, күп төрле рәсемнәр дә бар. Кулъязма китапларның мәсәлән рәсемнәре күрергә мөмкин. Аларның элек-элеккедән ничек рәсем ясалганы, нинди буяулар белән, нинди кәгазьдә төшерелгән язма китаплар да бар һәм басма китаплар да. Басма китаплардан инде күбрәк безнең күренекле язучыларыбызның китаплары күрсәтелгән. Абдулла Тукайның китаплары, балалар өчен китаплар, балалар өчен беренче әлифба,
Бу китаплар татар халкының мирасы буларак алар төрле архивларда, музейларда саклана. Рәхмәт яусын. Bir cümlege ihtibar ettim olmaz. Bağlar kitaplarında yazılgan bir cümle var idi anda. Şvetsiyada Tatar ailesinde tuğan meşinin milletin indi. Milletin әһәмият анда түгелдер, ләкин иң мөһиме ул да Татарстанны ярата. Чит ил мәчетенә кадәр Татарстанга килгәч безнең җирлекне үз итә, аңа соклана. Икенче тагын җитди тема, әлбәттә без телефоннар белән артык мавыгабыз. Без генә түгел, аеруча инде балаларыбыз. Белмим, монда сүзләр дә артык. Бөтенесе дә әһәмиятле басмалар. Шуңа күрә балаларыбызга да үзебезгә дә ешрак китаплар алып торыйк. Шулай бит. Без дәвам итик.